Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иза ада ар ахаху муслима маша фи харафатил джанната хатта яжлис". Әгәр берәр кеше үзенең авыру кардашын кардашының хәлен белергә бара икән, ул барып утырганчы җәннәт җимешләре арасыннан бара. Фа иза жаласа гамаратур рахма. Әгәр дә ул кардашының яна килеп утырса, аны рахим шафкать бирки, ягъни аңа рахим шафкать төшә. Фа ин кана рудватан салла алейхи сабгун альфа малекин хатта юмсиа. һәм ул шушы өчен, ягъни авыру кардашының хәлем белүне. Иртәгә якта эшле икән. Шушы кеше өчен, ягъни шушы барған кеше үшін

анының өчен дуа кыса. Күрдгезме? Авыру кардашының, кардашының хәлен бөрөп барып бүленнән нинди зур әҗир саваб икәнен. Нинди зур әҗир саваб икән. Шуңа күра ис тә секен кардашының туганының дустының авыруын идейтуын бу зур Аллы фырсапны ачкындырмагыз. Барып хәлен белегез. Хәм сезнең өчен 70 беренчедә барганмассыз, аның янына барганда джиннәт бакчасына барачаксыз. Икенчедән э-э сезне Аллаһтан рахмат, рахим шафкать берке яша. Хәм инде өченчесе 70 000 Аллаһның гынакссыз махлуҡы, ягъни фәришталар сезнең дуа кылачак.